Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Казанның 77-нче мәктәбе Республика Мәгариф һәм фән министрлыгының билим бирү тармагын күзәтү департаменты аларны даими тикшерә. Шундый рейдларның берсендә закон бузу очрагы табалар. Нас департамент проверял. Департамент тикшергәннән соң узган ел ук кисәтү алдык. Анда хуҗалык эшләре буенча директор урынбасарының белеме, квалификация белешмәсе таләпләренә туры килми диелгән иде. Тик быелның 12 июленә кадәр эшләргә ярый иде, 13 июльдән законга төзәтмә кертелде. Ягъни закон буенча хуҗалык эшләре буенча урынбасарның белеме югары булырга тиеш. Бу хакта кисәтү ярты ел эчендә төзәтелмәсә, учреждениегә балаларны кабул итү тыела. Казанның 77-нче мәктәбендә быелгы уку елында барлыгы 900-дән артык бала белем алачак. Бу тулы 2 смена дигән сүз. Беренче сыйныфка гына да инде 127 укучыны кабул иткәннәр. Менә аларның исемлеге мәктәпнең ишегендә эленеп тора һәм ул әле тулыланачак та. Бу балалар әлеге мәктәптә укый алачакмысың? Мәктәп җитәкчелеге проблеманы ничек хәл итәргә җыена? Бактың исә хуҗалык эшләре буенча завуч хәзерге вакытта югары белем ала икән. В марте 22 года она получит диплом. Хәзер безнең хезмәткәр 5-нче курста укый. Икътисад юнәлешендә белем ала. Киләсе елның мартында дипломлы булачак. Димәк, балаларны укыта алачакбыз дигән сүз. Монысы Әлки районы. Әлки балалар музыка мәктәбенә дә департамент кисәтү ясый. Анда мәктәптә физик мөмкинлеге шиклеләр өчен уңайлы шартлар каралмаган булып чыга. Уку йорты балалар иҗаты йортының 3-нче катында урнашкан. Хәзергә 150-гә якын бала шөгыльләнә. Biz 3-нче катта урнашкан, 3-нче этажга хәтлеменү инвалидларга комачаулы иде. Хәзер 1 сентябрьгә кадәр төзексезлекләрне, җитешсезлекләрне бетереп җыйнабыз. Әлеге тыю уку процессына зыян салмаячак, балаларны укытуны дәвам итәчәкбез. Исемлектәге 3-нче уку йорты Кукмара районыннан биредә балалар бакчасы департамент исемлегенә эләгә. Бүгенге көндә бу балалар бакчасында балалар йөрми, заявлениелар юк. Ул безнең балалар бакчасы инде булайдаган ябылу стадиясында иде. Авылда балалар булмау сәбәпле, балалар башка бөтен шартлары булган балалар бакчасына йөриләр. Моннан тыш Алабуга районының 14 балалар бакчасына, Мамадышта 22-сенә, Казан шәһәренең Совет районындагы 25 бакчага кисәтү ясала. Аларга билгеле бер вакыт бирелә, ярты ел бирелә, яисә күбрәк бирелә. Менә шул дәвр ичендә бу учреждениелар үзләренең дә булган кимчелекләрне бетерергә тиешләр. Шул очракта проблема булмый. Балалар бер кайчанда балалар бакчасыз, мәктәпсез калып, урамда йөрмәячәкләр, аның барыбер нинди булса чарасы табылар. Җитәкчелек белдерүенчә 1 сентябрьдә барлык мәктәпләр ачыла һәм балаларны кабул итәчәк. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.